Бу безнең театрда моннан 32 ел диделәрме әле, кичә инде дөресен ни, ни, 35 ел дидеме? Тукта, яздырылмый бит әле, язылмыймы? Бу безнең Ефәк бавылы булып бу кыш Аяз абый безнең театр өчен махсус язып китерде ул 82 елда. Бик күп җирләрдә булдык, без гастрольләрдә булдык болар белән инде. Мин бу спектакльдә уйнамадым, әлбәттә. 82 елда куелган. Әйттем инде. 34 ел значит тому назад. Ага, ярар, яңадан башлыйбыз инде. Бик күп җирләрдә, теге Ташкентлар, Уфалар, гастрольләрдә, зур гастрольләрдә булдык инде. Мин әлбәттә монда уйнамадым. Монда уйнаган бу нидә уйнаган бер Люция Галләмова гына монда. Һәм бик халыкчан язылган, халыкка бик аңлашыла торган матур әсәр ул. Менә шушыны безнең режиссерыбыз инде Рәшит Загидуллин менә бик бер матур роль бар монда, Исламия апа, сиңа ни бара торган дип инде шушы әсәрне алды. Һәм ничек дип әйтим инде, бик җиңел генә бирелмәде башта, теге авыррак. Хәзер бит инде возраст та бара, сүзләре Аяз абинаның язылышы да икенчерәк, менә ничек фәлсәфи итеп нитә яза ул. Инде Аллага шөкер, менә кичә генә премьерабыз булды, менә бүген премьера безнең тагын инде тамашачылар бик матур каршы алдылар. На ура! Без инде бик шатландык инде, алай ук булыр дип уйламаган идек, әмма ләкин шушылай булуына шатландык. Менә чәчәкләргә күмделәр үзебезне. Бик яраттылар. Спектакль булыр дип уйлыйсызмы? Һәм Мин уйлыйм, озын гомерле булыр, чөнки бу менә бүгенге көннең кадагына сузылган. Менә кайчан 32, не 32 ел, 34 ел язылган бит инде, 34 ел элек язылса да, менә бүгенге көннең көне, менә бүгенге көн. Авыллар бетә дигән. Балалар укырга мәктәпкә бер бала килә авылда, менә шушы ндый мәгънәле. Аннан соң ата белән аналарның, балаларының ниләре, ну бөтенесен әйтмим инде, бөтен нидә алай түгел. Ә менә ата, ни, балаларың булып, балаларың булып та картлар йортына, картлар йортына тора, бара инде бу. Картлар йортына илтеп тапшыралар әниләрен инде. Менә шушындый, ул анда үзе генә түгел, әмма ләкин аның сүзе бар. Менә былтыр ничә идек тә, быел күпмегә арттык дип әйтә, ана сыкранып, балалары исән була торып, шушы картлар йортында ятуына инде. Озын яшьләр өчен бигрәк тә менә бу моны яшьләргә күрсәтергә кирәк. Менә ата-ананы шушындый хәлгә калдырмагаска дигән уй белән китеп, менә менә кичә генә җылап утырдылар. Җылап утырсыннар иде дип әйтәсем килә минем. Бик танылган, бик бик күп спектакльләре. Безнең театрда Барданың спектакльләре иң беренче ул аның әсәре белән мин Кара күзле кызлар дигән язган идем. 64 елны мин шушы спектакльдә Гөлләр исемле ятимә кызны уйнаган идем. Җырлаган идем. Менә шушыннан минем җырныем, рольләрем шулай китте. Һәр спектакльдә җырлый идем. Бернеге дә җырламадым мин аның спектаклендә, һәрвакытта да җырлый торган идем. Әле минем радиода бар. Сары чәчәк ата дигән көн, сарык чәчәк ата көнбагыш дигән җырым Гаяз абыйның безгә махсус язган әсәре Сары чәчәк ата көнбагыш дигән спектакль язды ул безгә. Пьеса язды. Менә шушы пьеса ул махсус безгә багышланган иде. Хәлилгә, Хәлил исемен дә алыштырмады, Хәлил, революционер Хәлил иде. Һәм мин инде Анна керәшен кызын уйнадым, минем Анна булып калды инде. Алар монастырда теге качып ниткәндә ятканда очрашалар һәм ул шушы керәшен кызын инде аннан алып чыгып китә үзе белән инде. Сезнең бит җырыгыз бар, теге казлар китәме? Ә, ул кыр казлар артыннан, анысы Илдар абый Юзеевныкы. Беренче сәхнәдә, театрда җырлавыгыз Аяз Гыйләҗевтән. Әйе, иң беренче, әйе, Аяз абыйдан Гөлләр исеп, җилләр исеп тарата болыннарга дигән Мирсәет Яруллин язган ие, ике куплетлы җыр ел, менә шушыннан аннары миңа җырлы рольләр бирә башладылар инде режиссерлар. Менә шуңа әлегә кадәр әле әкрен генә шулай җырлап йөрим. Әле монда да бар, монда да бар әле бу спектакльдә дә. Җырлаячаксызмы? Җырлыйм дип, мөнәҗәт әйтәм, әйе, мөнәҗәт әйтәм. Минем бит инде хәзер, Аллага шөкер, 53 ел тулды инде, 54 нче ел менә бу театрда эшлим, эшләү дәверем. Менә инде 19 яшемдә уйнаганмын икән Кара күзле кызларны, менә хәзер 73 яшемдә әбине уйныйм һәм бик рәхмәтлемен режиссерга. Ә? Юк, йөздән әллә кайчан арткан иде инде, белмим, йөздән артты инде. Ну, 53 ел, мәсәлән, җылына ике генә тапкыр нитсә спектакль уйна чыгарсаң да, инде бит ул йөздән арткан була инде. Әйе, төрле төрле төстәге образлар инде, аннан соң көчле хатыннарны уйнадым инде мин, көчле менә мамаш куражлар, менә шушындый типтагы инде. Нидән Аяз, Аяз абыйның спектакльләрендә бик күп уйнау сәбәпле, миңа менә шушы кичә Нәкыя апалар инде, аның хатыны, балалары махсус бүләк тапшырдылар. Аның призы Аяз абыйның. Аяз абыйның әйткәнемчә, бик күп спектакльләрендә уйнадым һәм менә кичә алар миңа шушыны бүләк иттеләр. Сезнең белән яшәү куаныч диелгән һәм минем аның Сары чәчәк ата көнбагышында да Сезнең белән яшәү куаныч дигән җыры бар иде.